Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Казанда метанол белән агуланган бер төркем студентларның хәле тәүлек эчендә яхшырмаган, алар һаман хастаханәдә 3 кыз реанимациядә. Бүген тикшерү комитеты сәламәтлек өчен куркыныч булган продукция сату маddәсе буенча ачылган җинаять эшендә яңа фактларны ачыклады. Бактың исә егет кызлар суррогат алкоголь түгел, машина тәрәзәсе юа торган сыекча, ягъни низамирзайка эчкән. Мондый хәл ничек килеп чыккан, аңа кем гаепле? Теманы Рания Абдрахманова өйрәнде. Зыян күргән егет кызларның Салмашы бистәсендәге менә шушы йортта бәйрәм итүләре билгеле ашыгыш ярдәм машиналары аларны хастаханәгә менә шушыннан алып китә дә инде. Хокук сакчылары әлеге территорияны тикшергәннән соң биредән машина тәрәзәсе юа торган сыекчадан бушаган шешә таба. Егет кызлар биредә дусларының туган көнен үткәрергә җыелган була. Яртысы Башкортстаннан махсус килгән. Бәйрәм табынына дип кулдан аракы сатып алганнар. Ул менә шушындый 5 литрлы шешәдә була. Аны каршеринг хезмәте аша алынган машинаның багажнигына салып алып киләләр. Тик шул багажникта шундый ук 5 литрлы шешәдә машина тәрәзәсе юа торган сыекча да булган. Яшьләрнең берсе шешәләрне бутап күрәсең, икенчесен алган. Нәтиҗәдә яшьләр ялгыш бутап низамирзайканы үзләре белән алып кирип китә. Өйдә аңа ароматизаторлар куша һәм эчә. Тикшерү барышында ул шешәне дә таптык. Аның составында метанол бар иде. Ә каршеринг буенча алынган автомобиль багажнигында бәйрәм табынына дигән алкоголь табыла. Туган көндә булган 19 кешенең 13-е хастаханәгә эләгән. Аларның шунда ук метанол белән агулануын ачыклыйлар. Тик дәвалау вакыты сузыла, чөнки яшьләр ашыгыш ярдәмне эшкәннән соң 7-8 сәгать узгач кына чакырткан. Инде икенче көн хәлләре яхшыга үзгәрми. На данный момент состояние пациентов... Хәзергә аларның хәле үзгәрешсез. Өчесе реанимациядә, бер кызның хәле бик авыр. Хәле уртача авырлыкта булган 2 кешене гемодиализ аппаратына тоташтырдылар. Токсикология бүлегендә ятучы калганнарның хәле тотрыклы, алар аңнарында. Химия белгечләре сүзләренә караганда, метил спирты иң куркынычы. Ул этанолдан исе белән дә, тәме белән дә аерылмый. Димәк, бутарга була. Этиловый спирт, который содержит легальный алкоголь. Шунда ки безнең организм аракы составындагы этил спиртын эшкәртә белә, ә метил спиртын эшкәртә алмый. Аның кичкенә молекуласы да зыян сала. Иң беренче күз нервысына тискәре ягынты ясый. Хастаханәгә эләгүчеләр күзләре начар күрүдән зарланган була. Шунда тикшерүчеләр яшьләрнең метил спирты белән агулануын ачыклый. Кичә тикшерү комитеты кулланучылар сәламәтлегенә куркыныч тудыра торган продукция сату маddәсе буенча җинаять эше ачты. Ә контроль органнары гомумән илдә соңгы елларда ялган аракы белән агулану очраклары арткан диләр. Агымдагы елның 10 айлык нәтиҗәләре буенча Татарстан Республикасы Дәүләт алкоголь инспекциясе хезмәткәрләре тарафыннан 30 000 литрдан артык алкоголь һәм спиртлы сыекча легаль булмаган әйләнештән алынды. Аянычлы хәлләргә юлыкмас өчен беркайчанда шәхси куллардан спиртлы эчемлекләрне сатып алмаска, бары тик сәүдә объектларыннан гына сатып алырга киңәш итәбез. Полиция хезмәткәрләре яшьләргә 5 литрлы шешәдә аракы саткан кешене ачыклаган. Аның составында метанол табылмый. Әмма әлеге зат спиртлы эчемлекне законсыз сату маddәсе буенча җаваплылыкка тартыла. Әмма хәзер ялган аракының студентларның агулануына катнашып булмавын ачыклагач, җинаять эшенең маddәсе үзгәрәчәк. Шешәләрне бутап алып кергән һәм спиртлы сыекчаны шәркәләргә салган затларны да сәламәтлеккә махсус салынмаган зыян маddәсе буенча җаваплылыкка тартырга мөмкиннәр. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Полиция хезмәткәрләре сертификатсыз алкоголь сатуда шикләнелүче 4 кешене тоткарлаган. Студентлар агуланганнан соң бу спиртлы эчемлекне аларга сатучыны гына түгел, ул алган тагын 3 кешенең дә эзенә төшәләр. Алар барысы да тоткарланды дип хәбәр итә Республика Эчке эшләр министрлыгының матбугат хезмәте. Хәзерге вакытта тикшерү дәвам итә. Казанда тикшерүчеләр җәяүлеләр юлында булган фаҗиганың сәбәпләрен ачыклауны дәвам итә. Кичә кич исерек килеш рульгә утырган машина йөртүче Тесовская урамында 2 кешене бәрдерә. Алар икесе ашыгыч ярдәм килгәнче үгүле. Инспекторлар әйтүенчә, машина йөртүче бер юлы берничә кагыйдәне бозган. Эчкән килеш машина йөртә, 40 билгесе торса да тизлекне арттыра һәм җәяүлеләрне уздырмый. Нәтиҗәсе аяныч. Быел республикада җәяүлеләр юлында 15 кешенең гомере өзелгән. Илгиз Шәкүров фаҗиганың кайбер сәбәпләре турында. Фаҗига булган урын янәшәсендәге камералар төшергән коточкыч видео бу. 2 кеше җәяүлеләр юлы аша чыгып бара. Машиналар туктап юл бирә. Инде чыгып җиттек кенә дигәндә, каршы яктагы полосадан очып килгән машина бәрдерә. Монда 39 яшьлек ир-ат белән 36 яшьлек хатын-кызның гомере өзелә. Аларны бәрдергән машинаның тизлеге шул кадәр зур була ки, ир-ат белән хатын-кыз әллә ничә метрга ераклыкка оча. Обстоятельства ДТП выясняются. Юл транспорт хәрәкәтенең сәбәпләре хәзер ачыклана. Фаҗига булган урында җәяүлеләр кичү алдыннан юл билгесе куелган. ЮХИДИ идарәсе барлык машина йөртүчеләрне тагын бер кат кисәтә. Җәяүлеләр юлына якынлашканда тизлекне киметергә кирәк. Он не пьет.
вот у нас, я не знаю, что случилось-то. Кешеләрне бәрдергән машина хуҗасының әнисе әйтүенчә, улы 50 яшьтә. Иратның хатынын эштән алырга барышы булган. Эчмиди, тик инспекторлар алган тест башка нәтиҗә күрсәтә. Результат 0,685 миллиграмм на литр. Канындагы алкоголь нормадан 4 тапкырга күбрәк була. Иратны кичә үк кулга алдылар. Аның судка кадәр кайда булачагын иртәгә хәл итәчәкләр. Гаибе расланса, 8дән 15 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү яный. Менә ул кичәге фаҗига булган урын. Хәлак булучылар юлны менә шушы җәяүлеләр кичү аша чыккан. Әйтергә кирәк, биредә машиналар ташкыны шактый зур һәм ТЭЦ урамының буеннан буена сәгатенә 40 чакрым тизлек белән генә хәрәкәт итәргә ярый. Бүген без бу урында ярты сәгать тирәсе эшләдек. Безнең күз алдында ук кайбер машиналар җәяүлеләргә юл бирмәде. Юл бирәләрме сезгә машиналар? Кайчан ничек була шаржлап үтеп киткән, я артыңнан чүт эш кылмый үтеп китәләр, я алдыңнан. Яшьләр күбенсенчә ашыганнар бит. Бик часто бирмиләр дип әйтүем. Если не уступают, соответственно, я жду. Кичә Казанда бу фаҗигадан кала җәяүлеләр катнашында тагын 2 хәрәкәт теркәлгән. 48 һәм 63 яшьлек хатын-кызларны җәяүлеләр юлында бәрдерәләр. 10 ай эчендә Татарстанда 400-гә якын шундый очрак теркәлә. 15 кеше үлә. Фаҗигалар санын киметү өчен Татарстанның автомобильчеләр берлегендә исерек килеш руль артына утыручыларга җәзаны катгыйлатырга кирәк диләр. Решение, по-моему, 1,5 года и 30 тысяч штраф. Ел ярымга иректән мәхрүм ителү һәм 30 мең сум штраф кына машина йөртүчеләрне куркытмый. 5 ел һәм 300 мең сум итәргә кирәк. Шул очракта ул яхшылап уйлаячак. Гомумән алганда, быел Татарстанда 3000-гә якын юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Аларда 4000-гә якын кеше имгәнә, 251 кеше үлә. Илгиз Шәкүров, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда Boeing 737 авиахәлакәте корбаннарын искә алдылар. Башкала аэропортындагы фаҗига 2013 елның 17 ноябрендә булды. Самолет Мәскәүдән Казанга кайтып җиткәч, җиргә төшеп утырганда хәлакәткә юлыкты. Бортта булган барлык кеше 44 пассажир һәм 6 экипаж әгъзасы хәлак булды. Бүген иртән аларның туганнары, хезмәттәшләре һәм хөкүмәт әгъзалары аэропорттагы хәтер мемориалы янына җыелды. Бу фаҗигада гомере өзелгән кешеләрне 1 минутлык тынлык белән искә алдылар һәм һәйкәлгә чәчәк салдылар. Бүген дөньяда коронавирус пандемиясе башланганга 2 ел булды. Кытайның Хубэй провинциясендә аның беренче чырагы 2019 елның 17 ноябрендә теркәлә. Бу вакыт эчендә бөтен дөньяда 255 миллион кеше авырган, 5 миллионнан артыгы үлә. Инде берничә көн рәттән илдә коронавирус йоктыручылар саны кими барса да, үлүчеләр арта. Тәүлек эчендә Россиядә 36626 кеше авырый башлаган, бер көндә 1247 кеше үлгән. Шуның 4-се Татарстаннан. Республикада соңгы тәүлектә 273 яңа очрак теркәлгән. 69 кеше хастаханәдә дип хәбәр итә оператив штаб. Бер көндә республикада 22021 кеше коронавируска каршы прививка кадаткан. Бүгеннән күп функцияле үзәкләрдә вакцина ясалу турындагы кәгазь сертификатларны яңа сервис аша бирә башладылар. Аны ил премьер-министры Михаил Мишустин кушуы буенча Россиянең цифра министрлыгы махсус эшләгән. Ул сертификатны тизрәк бастырып чыгарга ярдәм итә. Моңарчы күп функцияле үзәкләр аны Россиянең дәүләт хезмәтләре порталы аша бирә иде. Ул системада еш кына тоткарлыклар килеп чыгу сәбәпле МФЦларда чират булган. Хәзер QR-код алу өчен көне буе көтәргә туры килмәячәк. Бу төркәгә сертификат кемгә кирәк һәм аны алу тәртибе турында Фәйрүзә Мәҗитова. Евгений Чернышов күп функцияле үзәккә QR-код алу өчен махсус килгән. Ул автобус йөртүче, эштән сорыйлардай, үз чиратын озак көтәргә туры килми. 1 сәгать дигәндә сертификатлы булды. Летом сделал прививку. Прививканы җыя ясаткан идем. Хәзер бөтен җирдә QR-код кирәк. Аны алу өчен монда килдем. Чират дип куркытканнар иде, көне буе көтәргә туры килмәде. Тиз булды. Все сделали. QR-кодларны моннан соң тизрәк бирәчәкбез диләр күп функцияле үзәк хезмәткәрләре. Чөнки илнең цифра министрлыгы яңа сервис эшләгән. Коронавирустан прививка ясаткан яисә соңгы ярты елда авырган кешеләрнең сертификатлары шунда кертелә һәм аннан бары тик күп функцияле үзәкләр файдалана ала. QR-кодын сорап килгән кешеләргә кәгазьгә бастырып чыгаралар. Кәгазь сертификат, электрон сертификат кебек үк кешегә барлык төр хокукларны бирә. Аның белән транспортта да йөрергә була, сәүдә үзәгенә дә керергә мөмкин. Бары тик аны алу күпкә тизләтелде. Хәзер әби бабайлар өчен оныклары, туганнары
туганнары я күршеләре дә алып кайтып бирә ала. Моның өчен бары тик кулдан язылган ышаныч кәгазе генә булырга тиеш. Ышаныч кәгазен нотариуста теркәргә кирәкми, ул кулдан язылган булуда җитә. МФЦда QR-кодлы сертификатны алу өчен хезмәткәрләргә паспорт күрсәтү кирәк. Моңарчы дәүләт хезмәтләре порталында теркәлү таләп ителә иде. Бу исә эшне шактый тоткарлады. Шуңа көннәр буе халык чират торды ди хезмәткәрләр. Бик озак портал госуслугасы эшлидер. Хәзер тизрәк хезмәт күрсәтәбез кешеләргә. Яңа сервис аша сертификатларны кичә бирә башлаганнар. Бер көн эчендә 5400 кеше алган. Он не содержит никаких медицинских характеристик. Бу сертификатта нинди вакцина ясатылу, кайсы медицина үзәгендә кадату турында бер нинди мәгълүмат та юк. Бары тик аның яраклык вакыты, исем, фамилия һәм паспорт номерлары гына. Моңарчы дәүләт хезмәтләре порталыннан шәхси кабинет аша сертификат алган кешеләргә яңадан килергә кирәкми. Икесе дә гамәлдә булачак. Подтвердить и получить, приходить за этим сертификатом не нужно. Бу интернетта смартфоны булмаган кешеләргә күп функцияле үзәк аша сертификатны кәгазь вариантта чыгартып алу мөмкинлеге. Уннарда килдек, талончык алдык, менә уже чыктык, готовый булып. Асылда пенсия яшендәге өлкән кешеләр QR-код алу өчен чират тора. Көттөрмәс өчен хәзер МФЦлар иртәнге 8-дән көндезге 11-гә кадәр бары тик шул юнәлештә хезмәт күрсәтә. Шимбә көнне 9-дан көндезге 3-кә кадәр кабул итәләр. Фәйрүзә Мәҗитова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Беренче суыклардан соң Татарстанда кабат һава торышы үзгәрә, Казанда киләсе 5 көн аномаль җылы булачак дип хәбәр иттеләр КФУның метеорология кафедрасы хезмәткәрләре. Температура нормадан 3 градуска югарырак торачак. Җылы һава торышы республикага көньяктан циклон алып килә. Атна ахырына явым-төшемнәр булуы ихтимал. Беренче салкыннар булса да, елгаларда боз әле 5 сантиметр гына, шуңа да карамастан балыкчылар елга өстенә чыга. Бүген гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре гомерләрен куркыныч астына куючыларны кисәтү максатыннан рейдка чыкты. Язын республикада бер кеше боз астына киткән иде инде. Ни өчен яраткан шигыль курку хисен юкка чыгара. Коткаручылар белән Илдар Сафиуллин Миша елгасында рейдта йөреп кайтты. Кто рыбачит на тонком льду, готовьте документы. Миша елгасында дистәләгән кеше бәке тишеп балык тотып утыра. Инспекторларны күргәч, алар сискәнеп китте, яр буена ашыга башладылар. Шулай да үзләре бозда йөрү куркыныч түгел, ышанычлы дип аклана. Күрәсезме, без монда ничә кеше басып торабыз, боз шыдый бит. Бер хәл була калса, минем үзем белән арканым бар. Бозның калынлыгын бурау белән тикшерәм. Хәзерге вакытта без җирларда җирлана торган Миша елгасында, ләкин монда ничек кенә матур булмасын, хәзерге вакытта бозга кергә ярамый. Күргәнебезчә, сколько сантиметров? 5 сантиметров. 5 сантиметр бозның калынлыгы. Димәк, монда кергә ярамый дигән сүз. Кеше иминлеге өчен ким дигәндә бозның калынлыгы 7 сантиметр булырга тиеш. Без бары тик менә шундый махсус коткару җыелтлары белән генә биргә кергә батырчылык иттек. Һәм иң мөһиме, безнең яшәбездә күп санлы коткаручылар йөри. Бозның нык булмавын белеп торалар, тик яраткан гамәл балык тоту куркыны качыра. Боз чатнап тора, тактага язып куйган кисәтү сүзләренә дә халык битараф. Тыелган урында бозга кергән өчен 2000 сумга кадәр штраф каралган. Язын республикада бер кешенең боз астына китеп гомере өзелгән. Это самая опасная пора, то есть. Хәзер елгаларда иң куркыныч вакыт, су боз белән капланган, тик ул нык түгел, чөнки узган көннәрдә кар яуды, аннары туңдырды. Карлы боз ышанычлы түгел. Боз шома, кеше бата башлый икән бер нигә тотынып булмый. Шуңа үзең белән очлай бер йөртергә кирәк. Кисәтү рейда Түбән Камада үтте. Монда да безнең юка булуы балыкчыларны куркытмый. Дөрес, алар бик күп түгел. Заходишь, проверяем толщину, смотрим. Бу ел бозга керүчеләр кисәтү белән кытылды. Икенчесендә штраф була ди инспекторлар. Елгада тыныч күңел белән балык тоту өчен көннәр суытканны көтәргә кирәк. Лаиш районыннан Илдар Сафиуллин, Алмаздиятинов, Яңа Гасыр каналы. Җәнлекләр өчен төрмәме бу, әллә инде алар уңай шартларда яшиме? Шушы көннәрдә социаль шелтәрләрдә Бөгелмә районы Карабаш бистәсендәге күчмә зоопаркта хайваннарны ач тоталар. Алар антисанитар шартларда яши дигән хәбәр таралды. Хәзер аны прокуратура тикшерә. Күчмә зоопаркта күбрәк ерткыч җәнлекләрне тоталар. 5 ел Татарстан буйлап йөрүче бу оешма турында беренче тапкыр гына хәбәр таратмыйлар. Чынлыкта хәлләр ничек? Моны Филүзә Хәмидуллина белеп кайтты. Говядина, здесь свинина, вон там тоже всяких тушки, вон мясо там есть, вот здесь еще есть мясо. Монда 800 килограммнан артык ит запасы зоопаркта яшәүче 20ләп җәнлеккә 2 атнага җитәчәк булды Владимир Айвазян. Бирдә күбрәк ерткыч хайваннар яши, юлбарыс, аю, каплан, селәүсен, көненә аларны 2 тапкыр ашаталар. Посмотрите животных. Менә хайваннар өчен нинди шартлар булдырылганны үзегез карагыз. Ит бар, яшәү урыннары чиста. Шушы көннәрдә социаль шелтәрләрдә җәнлекләр тор читлекләрдә һәм антисанитар шартларда яши, ач торалар дигән хәбәр тарала. Моны бүген Владимир
Айвазян кире какты. Ул инде 45 ел Россия буенча йөри. Соңгы 5 елда Татарстанда яши. Карабашка алар 1 ай элек киләләр. Аңа кадәр Лениногорскида эшләгәннәр. Пандемия сәбәпле Крым кимедә вакытлыча зоопаркны ябып торырга да туры килде ди ул. Безнең акчабыз бар иде, шуларга сатып алдык. Аннан безгә һәрвакыт ит тә китереп торалар. Әлмәтнең бер ит җитештерү оешмасы белән яхшы элемтәдә торабыз. Алар нык ярдәм итә. Социаль челтәрләрдәге хәбәрләрдән соң биргә прокуратурада тикшерү белән килә. Ветеринарлар белән берлектә җәнлекләрне карап чыгалар. Хилафлыклар тапмыйлар. Яшәү шартлары әйбәт, ашаулары бар. Специалистларны уларны карап торалар. Анда 700 кило ит бар. Анда йырткыч хайваннар күбесе. Бер нинди хайван да анда эшләми. Прокуратура тикшерүе дәвам итә. Читлекләр нормаларга туры киләме, куркынычсызлык таләпләре үтәләме, шуларны да караячаклар. Комиссион тикшерү уздырдык, анда шул хакимиятнең ветеринар надзор инспекторлары да катнашты, бөтен нинди урындагы кагазлар булды, кагазларны тикшердек, хайваннарны карадык инде. Аларның исәнлекләрен. Кагазларны тикшергәч инде шул ниндидер булса нәтиҗәгә килербез инде. Әлеге күчмә зоопарк турында шуңа охшаш хәбәрләр элегрәк тә таралды. Узган ел алар Әлмәт районында булганда да мондый пост урнаштырганнар иде. Соңыннан тикшерү органнары бу фактны кире какты. Хәтерләсәгез, җәнлекләрнең тиешенчә карамау очраклары турында моңарча да ишетелгәләде. Узган ел Яршалыда аксаган бүре ач дияләр һәм үлгән хайван калдыкларын төшереп интернетка куйганнар иде. Бу Тулпар ат спорт мәктәбе зоопаркы булып чыкты. Аның турында без дә күрсәттек. Августта биоресурслар буенча дәүләт комитеты җәнлекләрен зоопарктан алуны таләп итте. Шәһәр башлыгы соңыннан анда бөтен уңай шартларны тудырырга дип боерды. Россиядә да мондый очраклар күп. Волонтерлар күчмә зоопаркларны гомумән тыюны сорый. Узган ел гамәлгә кергән яңа закон нигезендә хайваннарны тотып мөмкинлеге булган зоопарклар бетерелде инде. Депутатлар хәзер күчмә дельфинарий һәм зоопаркларны тыю тәкъдиме белән дә чыга. Әгәр шулай була калса, Владимир Айвазянга үзенең зоопаркын ябарга туры киләчәк. Пандемия башлангач бу бизнес кремсезгә әйләнгән. Хайваннарны сату турында белдерү биргән инде ул. Әлегә сатып алырга теләүчеләр генә юк ди. Бөгелмә районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Роспотребнадзор Яратель фабрикасы тирәсендә һаваның пычрануын раслады. Аммиакның рөхсәт ителгән күләменнән 2 тапкырга артыграк булуы нәрсәгә китергә мөмкин. Бу турдагы язманы Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Бүген Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Мәскәүдә иде. Татарстан президентында композитларга багышланган форумда катнашты. Пленар утырышларда 2035 елга кадәр композитлар тармагын үстерү хакында фикер алыштылар. Композит ул төрле компонентлардан ясалган яңа төр материал, ул авиация техникасы, төзелеш материаллары, хоккей кәшәкәләре җитештергәндә кулланыла. Росатом дәүләт корпорациясе генераль директоры Алексей Лихачев билгеләп үткәнчә, композит тармагын үстергә ярдәм итүче сәнәгать предприятиеләре, махсус икътисади зона һәм технопарклар Россиянең 3 төбәгендә урнашкан. Татарстан, Мәскәү һәм Саратовта. Тиздән Алабуга махсус икътисади зонасында пан-прекурсор җитештерү буенча яңа завод ачылачак. Мы находимся буквально в нескольких днях. Заводның рәсми ачылышына кадәр берничә көн калды. Ул Алабугадагы углеродлы җепселләрнең тулы бер технологик чылбырын тәэмин итәчәк. Проект бик максатчан һәм кыска вакыт эчендә тормышка ашырылды. Аны Россия президенты да күзәтеп барды. Татарстан безгә бик ярдәм итте. Күпләр импортны тулысынча алыштырырга мөмкинлек биргән әлеге проектка ышанмаганда иде. Рөстәм Миңнеханов үз чиратында Танека комплексын, Казан вертолет заводын, Татнефть пресс, композит, Каматек кебек оешмаларны мисал итеп китерде. Алар композит материаллар куллана. Татарстанда композитларга бәйле барлык проектларда Росатом ярдәме белән тормышка ашырыла, ди президент. Мы, татары, такие предприимчивые люди, всегда ищем себе новые ниши. Поэтому вот наша республика, она нефтяная, нефтехимическая. И, конечно, развитие республики идет в рамках вот тех программ. Вот 20 лет уже мы 5-ю программу развития нефтегазохимического комплекса приняли. Бүген Татарстанда Россиядәге World Skills чемпионатының төбәк этаплары башланды. Ярышлар республиканың 68 мәйданында бара. Быел аларда 2000-гә якын кеше катнашачак. Бүген Казанның халыкара сервис күлиятендә икмәк пешерүчеләр, яшь кондитерлар, визажистлар көч сынашты. Быелдан чемпионатка тагын нинди яңа юнәлешләр кертелгән, моны Динә Хисаметдинова белеп кайтты. Сыйыкча порошокларны үлчиләр, аларны бергә катнаштыралар, булгаталар, формаларга салып катыралар. Кондитер эше компетенциясендә көч сынашучылар торт пешерергә һәм карамельдән әлеге сыйның аслыгын ясарга тиеш. Бу биремне үтәр өчен 6 сәгать вакыт каралган.
Дарья Радивиловскаяга 19 яшь WorldSkills'да беренче тапкыр катнаша. Кондитер эше иҗади яктан байыта ди кыз. Чемпионатка ныклап әзерләнгән. Тренировки сложные. Әзерлек көн сайын 8-9 сәгать дәвамында барды. Тиешле нәтиҗәләргә ирешмичә, дәресләрне туктатмадык. Ә инде аннары максатым осталыкны арттыру иде. Яшь кондитерларны экспертлар күзәтә. Монда пешерү технологиясын үтәү генә түгел, чисталык һәм ризыкка сакчыл карауда бәяләнә. Катнашучыларның белем дәрәҗәсе югары, ләкин беренче курс студентлары бераз каушый, ә инде 4нче курсныкылар үз көченә күбрәк ышана кебек. Стартуем. Эш урыны җыештырылган, пумалалары зарарсызландырылган булырга тиеш. Визаж һәм стиль компетенциясендә үзен сынаучылар арасында егетләр дә бар. Барлыгы 5 катнашучы. Кичке көндәлек эшлекле макияж ясау усталыгын күрсәтәчәкләр. Ләкин чемпионат таләпләре моның белән генә шикләнми. У нас есть компетенция дресс-код участия. Безнең компетенциядә яшь останың үз киемендә бәяләү каралган. Әгәр ул дресс-кодка туры килмәй икән, 1 балл штраф куябыз. И за любое нарушение может быть штрафный балл. Быел WorldSkills чемпионатының төбәк этабында катнашучылар 257 компетенциядә көч сынашачак. Алар арасында яңалары да бар. Мәсәлән, оча торган роботлар ясау, motion дизайн, алмаз эшкәртү кебек юнәлешләр кертелгән. Бу елны безнең чемпионатыбыз иң зур, иң күп компетенциялар булачак. 1800 кеше катнаша. Яңа 21 компетенция керттек һәм әлбәттә без беренче урыннар аларга дип уйлыйбыз. Бу елны да Казанның халыкара сервис күллияте WorldSkills чемпионатының төбәк этаплары узучы мәйданнарның берсе генә. Татарстанның 19 район һәм шәһәрләрендә чемпионатның төбәк турлары уза. Җиңүчеләр Татарстан җыелма командасына кереп, инде 2нче елга Саран шәһәрендә узучы ил күләм чемпионатта катнашачак. Динай Самдинова, Владимир Ларионов, Яңа Гасыр каналы. 11 яшьлек Марсель Салахетдиновка ярдәм кирәк. Хәзер ул әнисе белән Израильдә тикшерүләр уза. Анда гаиләгә малайдагы яман шешне дәваларга шандыралар. Барда көтмәгәндә ачыклана, узган елның язында Марсель егылып аягын ауырттыра. Бер айдан аксый башлый, сызлануы көчәя. Тикшерүдән соң Марсельгә сөяк саркомасы диагнозы куялар. Ел ярым эчендә Казанда һәм Мәскәүдә 3 катлаулы операция ясыйлар. 15 дәвалану курсы уза. Аягын саклап калырга тырышалар, кисәргә туры килә. Әмма яман шеш бер кайда китмәгән. Хәзер инде гомеренә дә куркыныч яный. Үпкәләрендә метастазлар. Мәскәүдән көттек консилиумның җавабын. Консилиум үткәннән соң хәбәр килде, яхшы хәбәр килмәде. Әйттеләр, без ди туктатабыз, дальше дәвалый алмыйбыз диделәр. Шулай дигәч, без инде чит илгә, шул Израильгә сөйләшеп, анда тоже бер клиникага җибәрдек. Башта не рассматривали аны, икенче клиникага иптәш дуслар аркылы чыгып, алар инде безгә әйттеләр, есть возможность килегез, самое главное терелеп кайтырга. Безнең өмет бар. Уларны руки не опускаем. Һәрбер халыкка, һәрбер кешегә зур рәхмәт. Салахетдиновлар күп балалы гаилә, Бөгелмәдә яшиләр. Улларын дәвалау өчен аларга 14,5 миллион сум җыярга кирәк. Дәвалау курсы билгеләнгәннән соң сумма үзгәрергә дә мөмкин. Битараф булмаучылар ярдәме белән 9 миллион сум җыелган инде. Марсель хоккейчы булырга хыялланган. Ә хәзер ул яшәргә хыяллана. Малайга ярдәм итәргә теләүчеләр экранда күрсәтелгән номерлар буенча хәленнән килгәнчә булыша ала. Помогать итәрләр дип көтеп калабыз. Зур рәхмәт барысына да. Безнең малайга ярдәм иткән өчен. Больно, жевать больно, очень больно. И то есть у нас как бы время не ждет, потому что метастазы у него растут, и чем быстрее мы начнем лечение, тем больше шансов у нас на выздоровление. Просим, пожалуйста, помогите нам закрыть сбор, не будьте равнодушными, пожалуйста. Кәрим Тинчурин театрында премьера булачак, ул Венгрия режиссеры Сәрдәр Тахировский куйган «Ядәш» исемле спектакле. Аны 2 декабрь көнне күрсәтәчәкләр. Сәхнә әсәренең нигезендә 20 елдан соң Казанга әйләнеп кайткан егетнең шәһәрне күз аллавы. Режиссер Сәрдәр Тахировский үзе дә 20 ел Венгриядә яшәп Казанга кайта. Әмма пьеса минем автобиография түгел ди ул. Спектакльдә тамашачылар 80-90 еллардагы Казанны күрәчәк. Бер гаилә тарихы аша глобаль мәсьәләләр күтәрелә. Әсәрне язуда бер юлы берничә драматург катнашкан. Шундый кызыклы проект, чөнки алар әзер драматургия белән эшләмиләр. Алар без берничә драматургны чакырып, берничә язучыны алар бу әсәрне репетицияләрдә тудыралар. Шуңа күрә теге онлайн режимда ул ясала бу спектакль.
Шуның өчен аның кызыгы да шунда инде безнең. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, кичләребез матур үтсен, исән имин булыйк. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Сүзне гәнәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа шкаф купе кирәк икән сузмагыз. Данил мастерга кичектереп теләү шарты белән заказ бирегез. Бортик ноябрь азагына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр меңгерү һәм җыю бушлай. Шкаф купеның эшде проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил мастер, телефон 260-766. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә, Баулы, Азнакай, Әлмәттә алмашынучан болытлы көн, кар явачак, 3 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы кар көтелә, 1 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида урыны белән кар явачак, 2 градус салкын. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы, явым төшемнәр, температура 1 градус. Көньяк көнбатышта Болгарбай, Чүпрәлдә кар, 0 градус тирәсе, Чистая, Нурлат, Мамадыш, Чирмешәндә болытлы, шулай кар явачак, 1 градус салкын. Юлларда бозлау, зинһар өчен сак булыгыз. Үрмәүк яфрагының сыгымтасы белән ясалган Гиделикс тамчылары һәм сыйкчасы ютәлдән бөтен гаиләне давалый. Гиделикс ютәлне җиңеләйтә, буыннар киеренкелеген бетерә. Яңа туган сабыйларга да бирергә ярый. Составында спирт белән шикәр юк. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Миндә артроз. Протез кыйммәт булса да, туры килмәде. Шул сәбәпле мин доктор Остка килдем. Хәтта авыр формадагы артроз вакытында да буынны яңа төр инъекция ярдәмендә саклап калырга мөмкин. Тик кызганыч, доктор Остка соңрак килдем. 2 буында исән булыр иде. Доктор Ост федераль шилтәренең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операцияның кирәге калмый. Мәркәзебез Казанда болытлы көн, кар явачак, температура 0 градус тирәсе, җил төньяк көнчыгыштан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 91%, җирнең магнит кырытыныш. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат: республикабызда яшәүчеләрнең артык чыгымнар тотмыйча гына сәламәтлекләрен кайгырту мөмкинлеге бар. 1 ноябрьдән 30-на кадәр Икона, Бережная аптека һәм аптека от склада даруханәләрендә бәяләр төшү акциясе бара. Файдалы булсын. Вот это выгодно! Вы только посмотрите! Глазные капли Тауфон 10 мл 103 рубля. Пенталгин 24 таблетки 169 рублей. Бережная аптека, аптека от склада и аптека Икона. Вот где выгодно.